Исәнсез, саумысыз дуслар. Хайырлы кеш безнең резидентларыбыз өчен җан атып торучы тамашачылар. Эфирда топ клип тапшыруы. Димәк, мин Лилия Гимаддинова Һәм мин Лилия Хайруллина сезне иң шәп клиплар белән таныштырачакбыз. Аннан тыш җырчыларның балачагы, төгәллерәге җәйге лагерьләрдә узган вакытлары турында сөйләшербез. Дуслар, кичке учаклар, дискотекалар, гитара тавышы, беренче мәхәббәт. Ниләр генә булмады инде ул җәйге лагерьларда. Шушындый романтик нотада без тапшыруыбызны башлыйбыз. Киттек! Дуслар, алкышлар белән каршы алабыз. Топ клип хит парадында премьера. Ağaçны almaları bizi Kişilerini kürkemişleri Bir-birine yakşılıklar kılıyıp Bir bizde küpten düşmedi Ciranabız toprağında Dedim alıp Ölür geçti olma kuyula cirge Dik bizgine kolmik yuvalıp Yeşil çağımız var yaş çağımız Sulanğan pişken vakıtlar Almanın da kızları bular Biz de şulay yandık artık da Ciranabız toprağında üstek Almavaç gök bizde demalı Ölür geçti olma kuyula cirge Dik bizgine kolmik yuvalıp Kişilerde olma kübük bir biz Var ölgürgen şaklar var bula Üzegimiz kurt bulanmasın lekin Göl barçılıp yaşim min şuan Ciranabız toprağında üstek Olmavaç gök bizde demalı Ölür geçti olma kuyula cirge Dik bizgine kolmik yuvalıp Ölür geçti olma kuyula cirge Dik bizgine kolmik yuvalıp Dik bizgine kolmik yuvalıp Дуслар, bir aydan җәй тәмамланачак. Ял итеп өлгермәсәгез, бар эшегезне дә ташлагыз да ял итәргә башлагыз. Ләкин ял иткән арада безнең резидентларыбыз өчен дә тавыш юлларга онытмагыз. Аларга сезнең ярдәмегез бик кирәк. Isingdami
жаннар гомерлек бергә кавыштылар. Кулга кул тотынып гомер юлын үтәбез без гомергә. Минем гашык күзләр синең күздә, синең күзләр минем күзләрдә. Кулга кул тотынып гомер юлын үтәбез без гомергә. Минем гашык күзләр синең күздә, синең күзләр минем күзләрдә. Yıllar uza biz senin белән, шулук күркәм шулук гашыйклар. Туры булган безнең мәхәббәтегә, барча галәм һәрчә шаһидлар. Кулга кул тотынып гомер юлын үтәбез без гомергә. Минем гашык күзләр синең күздә, синең күзләр минем күзләрдә. Кулга кул тотынып гомер юлын үтәбез без гомергә. Минем гашык күзләр синең күздә, синең күзләр минем күзләрдә. Мәхәббәтнең җимешләре булып, иминсә газиз балалар. Тырышканда барсын Ходай бирә, имин генә торсын дөньялар. Кулга кул тотынып гомер юлын үтәбез без гомергә. Минем гашык күзләр синең күздә, синең күзләр минем күзләрдә. Кулга кул тотынып гомер юлын үтәбез без гомергә. Минем гашык күзләр синең күздә, синең күзләр минем күзләрдә. Минем гашык күзләр синең күздә, синең күзләр минем күзләрдә. Илмира Галимова лагерда ничек ял итүләрен күз алдына да китерә алмый. Чөнки аның бер кашанда анда ял иткәне булмаган. Әти-әниләре 3 дача тоту сәбәпле Илмира туганнары белән җәй буе бакчада тырышкан. Тырыш җырчыбыз өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерына топ клип 230 коды белән SMS хәбәр җибәрегез. Балкыттың син бардың ян, милләтемнең данан исемен. Газиз җирем, минем башкалам, аерылып тора башкалардан. Аерыла башка калалардан. Ойлы да син, нурлы да син, моңлы да син, эй
Илзидә Госманова гаиләдә төпчек бала булгангамы, әнисеннән аерыла алмаган. Шуңа күрә дә лагерьга баргач, әнисен сагынып, елап кайтып киткән. Илзидәнең төшләремә керә алан җыры күңелегезгә хуш килсә, 1320 номерына Топ Клип 231 коды белән SMS юлларга онытмагыз. Тәлияш, қызыл балам, шық жемелді өзіні дә, мәхәббәтіні сағыш еттің. Тұр алмадың сөзіні дә, түшлеріме кіре аланы да қызыл балам, шында мені кетерсің деп, алыданам әлі хаман. Түшлеріме кіре аланы да қызыл балам, шында мені кетерсің деп, алыданам әлі хаман. Алам түрге қызыл балам, yazların şeşek ata, şulak şeşkelerge qarab, күңелім сиңа қайта. Түшлеріме кіре аланы да қызыл балам, шында мені кетерсің деп, алыданам әлі хаман. Түшлеріме кіре аланы да қызыл балам, шында мені кетерсің деп, алыданам әлі хаман. Yaptı olan kızıl balam, hatireler uşağı, utan olup suğa salar, mehabbetinin kuşağı. Düşlerime kire alanı da kızıl balam, şunda meni kütersin deyip, alıdanam әлі хаман. Düşlerime kire alanı da kızıl balam, şunda meni kütersin deyip, alıdanam әлі хаман. Şunda meni kütersin deyip, alıdanam әлі хаман, alıdanam әлі хаман. Дина Валиеваның әтисе һәм әнисе ягыннан да туганнары күп булу сәбәпле, җәйгә дәү әти белән дәү әниләрендә бик күп оныклар җыела торган булган. Бездә и лагерь иде, һәм калган лагерьлар безгә кирәкми дә иде, диде Дина. Хыялларым җыры өчен тавышлар бирергә онытмагыз. 1320 номеры Топ Клип 235 коды. Хыялларым һаман алга дәшә.
Яшәүләрем тормыш сынавы, яши белеп җирдә яшәгәндә, бу тормыштан туеп буламы? Хыялларым өмет белән тулы, җырым юлдаш барыр юлымда, җитәкләшеп алга барган чакта, минем кулым синең кулыңда. Язмышларга борылышлары кертеп, Ходай бирә меңнән сынаулар, мәхәббәт һәм сөю булган чакта, кабул була барлык юраулар. Хыялларым өмет белән тулы, җырым юлдаш барыр юлымда, җитәкләшеп алга барган чакта, минем кулым синең кулыңда. Кеше килә җиргә сыналырга, чиратлаша бәхет сагышы, канат куя һаман алга дәшә, ераклардан яшьлек тавышы. Хыялларым өмет белән тулы, җырым юлдаш барыр юлымда, җитәкләшеп алга барган чакта, минем кулым синең кулыңда. Хыялларым җитәкләшеп, хыялларым җитәкләшеп. Ә киләсе резидентыбыз Фируза Париж бер җәйне дә лагерьсез күз алды алмаган. Җәйге лагерьда җырчы Нептун көнен яраткан. Бик күңелле иде. Качак әйләнеп кайтасы килә шул көннәргә, дип уртаклашты ул. Экраннарда күзләрегез күзләрдә җыры белән Фируза Париж. 13-20 номеры топ клип 233 коды. Мин бәхетле синең янда, бәхет бит ул тик бергә, шатлык куанышлар белән яшик җаным гомергә, яшик җаным гомергә. Күзләребез күзләрдә, кулларыбыз кулларда, мәхәббәт
Min kirek yaşı gürülüp bir-birine her vakit bulup direk her vakit bulup direk Kuzları biz kuzlarda kullarımız kullarda Mehabbet yaktı yıldız ol durmuş digen yıllarda Kuzları biz kuzlarda kullarımız kullarda Mehabbet yaktı yıldız ol durmuş digen yıllarda Эльвина балачактан ук барлык балалар арасыннан сәләтле бала буларак аерылып торган. Ул мәктәпнең барлык чараларында актив катнашып барган. Шул сәбәпле лагерьгә йөрергә яратучы кыз 2 ел рәттән Сочига Артек лагеренә юлламалар җиңгән. Эльвина зур җылылык белән ул елларны искә төшерә. Нәкъ шунда минем җитәкче буларак сәләтләрем ачылгандыр. Чөнки мине гел чараларда оештыручы буларак куялар иде, дип искә төшерде ул. Сезнең экраннарда зәвыклы Эльвина. Күңел өчен генә булсын әйдә Алда мине юри сөям диген Жаннарымда давыл басылсын да Кояш нуры күмсен күңел күге Алда мине әйдә, алда мине Алда мине киләсе ясә Алда мине килә, алданасы Син кабызган утта киясен Әйдә бетсен янсын дөрләп йөрәк Мәхәббәтсез аңа нәрсә кирәк Сөюләрдә адашасым килә Бер янасым килә тик шул телә Алда мине әйдә, алда мине Алда мине киләсе ясә Алда мине килә, алданасы Син кабызган утта көясең Alda minne kilesi yese Alda minne kile aldanası Sin kabızgan utta kıyası Sin kabızgan utta kıyası
süyası. Узган атнада гына хит парадка килеп кирүенә карамастан, киләсе резидентыбыз тамашачылар белән яратылып өлгерде инде бугай. Әйе, ул алда да шулай ук хит парадта үз юлын дәвам итсен дип теләсәгез, тавышлар бирергә онытмагыз. 13:20 номеры топ клип 240 коды. Yürme hislerini көңілін яратса төзімсіз бір мезгілдей қысқа ғұмырләрні сеймей яшәуләрің негізсіз алдама жанымны алдама ерекне тоясын бит сүйіп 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 тепкенім менде хаталамам жаным сені генә сүйіп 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 яшәрмен сені генә сөярмен сені генә сөярмен сөярмен сені генә сөярмен сені генә сөярмен Бәйләмиң сөю хисләреңне дә бөйші йөрәк ярасын Күңелеңдә булган мәхәббәтең бары тик сер булып калмасын Алдама жанымны, алдама йөрәкне тоясын бит сөеп, сөеп, сөеп Тепкенем миндә хаталамам жаным Сине генә сөеп, сөеп, сөеп Яшәрмен, сине генә сөярмен Сине генә сөярмен Сөярмен, сине генә сөярмен Сине генә Алдама жанымны, алдама йөрәкне тоясын бит сөеп, сөеп, сөеп Тепкенем миндә хаталамам жаным Сине генә сөеп, сөеп, сөеп Яшәрмен, сине генә сөярмен Сине генә сөярмен Сөярмен, сине генә сөярмен Сине генә сөярмен Яшәрмен, сине генә сөярмен Сине генә сөярмен Сөярмен, сине генә сөярмен Сине генә Киләсе позициядә кычыткан чыпчыгы җыры белән Рифат Зарипов. Клип дөрестән дә бик җәйге һәм күңелле килеп чыккан. Әлеге клип күңелегезгә хуш килсә, Рифат өчен тавышлар бирергә онытмагыз. 13:20 номеры топ клип 236 коды. Хит парадыбызның көчле өчлегенә дә килеп җиттек. Экранда 3-нче урын иясе. Каршы алабыз. Şunda bildim
Әйдә, эшләп карыйк. Yüzlerinde kıyaş miken Elle oy nurlarımı Uğrınından kopkan yürek Onu sen urladın mı Seni gördüm şunda bildim Yaratunun şıpşının Şırık şırık gülüp durgan Sen kışıtkan şıpşığın Seni gördüm şunda bildim Yaratunun şıpşının Şırık şırık gülüp durgan Sen kışıtkan şıpşığın Sen benim bәхет кушыммы Әріні сағышым екен Қышытқан шыпшығын сүйіп Әлі ялғыштым екен Сені көрдім шонда білдім Яратуның шыпшының Шырық-шырық күліп тұрған Сен қышытқан шыпшығын Сені көрдім шонда білдім Яратуның шыпшының Астағафирулла. Көпәкінді сұялмайша тартып отыра. Ақнұр кама? Seni gördüm şunda bildim Yaratуның şıpşının Şırık şırık gülüp durgan Sen kışıtkan şıpşığın Seni gördüm şunda bildim Yaratуның şıpşının Şırık şırık gülüp durgan Sen kışıtkan şıpşığın Şırık şırık gülüp durgan Sen kışıtkan şıpşığın Sen kışıtkan şıpşığın Динара Рәхимова бер дә җәйге лагерьләрдә ял иткәне булмаган. Әлеге факт аңарда һаманда үкенү хисен уята. Лагерьдә ял итүчеләргә гел кызыгып карый идем дип искә төшерде ул. Яшь гомер бер генә. Шуңа күрә теләгән барлык хыялларыгызны чынга ашырырга ашыгыгыз. Без президентыбыз белән саубулашабыз. Игътибар экраннарга. Kenarda geliden yaşlı güldürte gider Ötegeler kaykmaz, damlar kabada datmaz Küngeler ne yemli, maturluk hem yaratı Yaratıp yaşık beste yaratıp Yılmayık biz her keneye, yılmayık biz her keneye Yılmayılı yakta yüzler bulsun ile her kende Yaş gönül bir güne Beni köbe Çığırıkta biz gene birlikte Küngele yaşatma Beni köbe Tırmışın yaratıp Beni köbe Беләсеңме, Лилия, хәзер нинди генә лагерьлар юк. Спортив, техник, чит телләр өйрәнү лагере. Әйе, сайлау мөмкинлеге бар. Шуңа күрә курыкмагыз. Җәй узганчы балаларыгызны лагерьләргә җибәрегез. Рәхәтләнеп ял итсеннәр. Әлегә киләсе резидентыбызның җырын тыңлабыз. Бу атнаның лидеры алкышлар белән каршы алабыз. Гел кирәк димәдең, күңелгә ут салдың, шуңа сайладың. Үзеңә караттың, üzülеп яраттым. Хәзер кирәк түгел миңа башка берәүдә.
Kil otur yanıma yalgızsın canıma Söyüp kara eli bir dağını da Kil otur yanıma yalgızsın canıma Söyüp kara eli bir dağını da Bilgine көңіліде Сөзлерің бит шуңа йөрәк түрендә Сөям сине дидең, жаным минем дидең Хәзер кирәк түгел миңа башка берәүдә Кил утыр яныма, ялгызсың жаныма Сөеп кара әле бер тагыны да Кил утыр яныма, ялгызсың жаныма Сөеп кара әле бер тагыны да Құдайдан сұраған бәқіт юлдашым Бирші бір қолыңны, барыр юлларымны Бары тілім сенің білән генә үтәргә Кил утыр яныма, ялгызсың жаныма Сөйіп кара әле бір тагыны да Кил утыр яныма, ялгызсың жаныма Сөйіп кара әле бір тагыны да Кил утыр яныма, ялгызсың жаныма Сөйіп кара әле бір тагыны да Кил утыр яныма, ялгызсың жаныма Сөйіп кара әле бір тагыны да Кил утыр яныма Сөйіп кара әле бір тагыны да Кил утыр яныма Сөйіп кара әле бір тагыны да Кил утыр яныма, ялгызсың жаныма Сөйіп кара әле бір тагыны да Кил утыр яныма, ялгызсың жаныма Сөйіп кара әле бір тагыны да Сөйіп кара әле бір тагыны да Сөйіп кара әле бір тагыны да Шулай итеп, балачак хатирәләренә чумып, тапшыруыбыз ахырына да җиткәнен сизби калганбыз. Әйе, кызганычка каршы саубуллашырга да кирәк. Мин Лилия Гимаддинова Һәм мин Лилия Хайруллина сезгә күңелле яллар телибез. киләсе очрашуларга кадәр. Пока! Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Makeup Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Makeup Ателье.